Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 15 март, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган тамашачыларыбызга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Һәр елның 15 мартында халыкара кулланучылар көнен үткәрәләр. Кулланучыларның хокуклары, информация, куркынычсызлык, сайлап алу мөмкинлекләре белән билгеләнгән. Безнең илдә кулланучыларның мәнфәгатьләре 1990 елда оешкан Россия кулланучылар союзы яклый. 1990 елның 15 мартында СССРның 3-нче халык депутатлар съездында Горбачев Михаил Сергеевич президент итеп сайлана. Бу постта ул 1991 елга СССР дәүләт буларак таркалганчыга кадәр хезмәт итә. Тарихка СССРның бердән-бер президенты буларак кирип калган Михаил Сергеевич Горбачев күптән түгел 90 яшьлеген тутырды. Бүген халыкара түләннәрне саклау көне. Гренландия түләннәренең күрекләре аеруча кыйммәтле булганга, аучылар тарафыннан күп атылганнар. Түләннәр Атлантика, Баренцев, Гренландия диңгезләрендә яшиләр. Бер укучы атна буена илдә бер хәрәкәт тә булмады. Ни өчен соң мин бу газеталарны сатып алам дип уфтанады. Дөрестән дә газета, журналлар укучыларда ни өчен кызыксыну уята икән? Бу сорауга җавапны Миназим Сәфәров белән тапшырубызны матбугат күзәтү рубрикасы белән дәвам итәбез. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Бу атнада татар матбугаты ниләр турында яза? Күзәтүне Дәү газетадан башлыйбыз. Күләме ягыннан гына түгел, яше аңа үткән атнада 100 яшь тулды һәм абруй буенча да алда торучы Ватан Татарстан газетасы бу санында бөтенебезгә дә калга торган проблеманы кузгаткан. Газета хәбәрчесе яңа буын элемтә каланчалары халык аларны телефон бушкысы ди. Куркынычмы дигән сорауга җавап эзләгән. Ул җавапны әйтеп тормыйм, укысагыз белерсез. Газетадагы тагын бер кызык язма Әлмәндәр бабай ни әйтер дип исемләнгән. Үлемсезлек символы саналучы Әлмәндәрнең прототипы кем булган? Туфан абый аның белән кайчан, нинди шартларда танышкан? Биекләр эзеннән йөрү бик кызыклы, укырга тырышыгыз. Милләтне йола яшәтә дип искәртеп килә безгә халык язучысы Рабит Батулла. Шәһри Казан газетасы бу уңайдан махсус сәхифәдә ачкан. Без белгән һәм белмәгән йола сәхифәсендә сүз бу юлы Бәби муйсасы турында бара. Баксаң, бардың да юындырдыңа түгел икән. Бәби муйсасында әби бабайлардан килгән тәртибе бар. Шунда ук игътибарны җәлеп итә торган тагын бер язма 100 ел буе азансыз яшәгән Азнакай районының Кызыл Сукача авылында мәчетле булуның җаен тапканнар. Зираттагы наратларны кисеп, мәчет сала башлаганнар. Аллаһ аларны ярдәменнән ташламасын дип әйтик. Галимнәр раславынча, халык санын алу Алтын Урда заманынан бирле үзгәртелеп килгән. Россиядә исә ул Петр I белән бәйле, салым түләүче халыкның санын белер өчен шушы кампания алып барылган. Ел журналы сәясәтче Руслан Айсинның халык санын алуның бүгенге көндә татар өчен әһәмияте турындагы уйлануларын бастырган. Мәгълүматлы язма. Әлеге журналда шушы арада гына Татарстан Язучылар берлеге рәисе итеп сайланган Ркаил Зәйдулланың ачылып китеп сөйләгәннәр дә кызыксыну уята. Сүз уңаеннан шунысын да җиткерим. Рәис һәм депутат Ркаил Зәйдулла безнең студиягә килергә ризалыгын бирде. Карамый калмагыз. Казан утлары журналының март санына күңелгә рәхәтлек бирерлек язмаларны бер юлы туплап чыгарга булганнардырмы, әллә үзе шулай килеп чыккандырмы, нә мәгълүм. Әмма татарның мәхәббәт җырчысы Рәдиф Ваташ шигырьләре белән башланып киткән журналда илтифатсыз гына үтеп китә торган бер генә язмада тапмадым. Сез аларның авторларына кулак салыгыз. Айгөл Әхмәтгалиева, Фат Садриев, Рифа Рахман, Сәйдә Зиялы, шулар янәшәсендә мөхаҗирлектә Сүриядә гомер итүче каләмдәшебез Ифира Халимованың бер гомремә ике дөнья дигән хикәясе берәүндә битараф калдырмас дип уйлыйм. Гомумән, татар дөньясында хәлләрдән хәбәрдар булам дисәгез, укудан һәм кызыксынудан туктамагыз. Туры эфирда хайырлы көн Татарстан тапшыру матур көн, күтәренке кәеф теләп дәвам итәбез. Шушы көннәрдә Артур һәм Эльза Исламовлар зур сольный концерт программаларын тәкъдим итеп, республикасы буенча гастрольләр белән чыгыш ясыйлар. Ә бүген алар вакыт табып студиябызга очрашуга килделәр. Җырдан соң алар белән очрашырбыз. Безнең белән калыгыз. Мәңге кырказларын озатып торгандай, син моңсу күзеңдә тулган Мәңге кырказларын озатып торгандай, син моңсу
Күзеңдә тулган ай, күзләрне күзләмә, айларга карама, маң булып күз нурың тарала. Күзләрне күзләмә, айларга карама, моң булып күз нурың тарала. Назлым син еракта шуламасың сарылы, шул чактан ялгызрак чак барма. Назлым син еракта шуламасың сарылы, шул чактан ялгызрак чак бармы? Моңайма шул кадәр, Кайгырма, көйүнмә, бу тормыш ялкынлы диермә. Моңайма шул кадәр, кайгырма, көйүнмә, бу тормыш ялкынлы диермә. Тур эфирда Хайырлы көн Татарстан тапшыруы студиябызның кунаклары Артур һәм Эльза Исламовлар. Хайырлы көн, кадерле кунакларыбыз, исәнмесез? Инде алдан әйткәнемчә, сез сольный концертларыгыз белән республика буенча сәяхәт итәсез. 2018 елда ялгышмасам, бер концерт турнигыз булган иде инде. Бу концерт кабатлаумы, яңа программамы, тамашачыларны нинди җырлар, нинди программа белән шатландырасыз? Әйтергә кирәк, 24 март көнне безнең бу программа Казанда Сейдәш мәдәният сараенда күрсәтеләчәк. Менә күптән түгел генә әйткәнеңчә бу шушы булган концерт безнең менә яңартык, яңа форматта итеп күрсәтәчәкбез. Инде яңа кунаклар булачак. Менә шу бер ел эчендә инде яңа җырлар иҗат ителде, яңа хитлар әйтергә кирәк. Анда татарлыкка аспирин, шулай Эльзаның яңа хитлары. Программаларыбыз программа тулыландырып инде тамашаны шундый җанлы музыкага әзерлибез. Һәм сез үтәле уңайлы әйбәт кунаклар дип әйтергә кирәк, чөнки сез буш кул белән килмәгәнсез, тамашачыларга билетлар, чакыру кәгазьләре алып килгәнсез. Һәм соравыгыз да бар, шулаймы? Безнең соравыбыз бар. Менә шу билетларны инде бүген уйнатабыз. Безнең соравыбыз мондый. Безнең шушы бер сулышта исемле концертыбыз беренче кайсы концерт залында үтте. Беренче концерт кайсы залда булды? Кайсы концерт залында үтте бу сезнең концертыгыз. Инде без тамашачыларыбыздан әлеге сорауга җавап көтәбез. Телефоннарыбызны экраннарда күрәсез. 554-30-51 телефон аша безгә шалтыратып, рәхим итеп җавапларыгызны юллагыз һәм матур концерт программасына рәхим итегез дип әйтәсебез килә. Сезнең өчен танылу ул нәрсә дип сорамакчы булам? Танылу, тамашачы алдында танылу. Танылу, менимчә инде безнең инде иҗат кешеләр буларак иҗатыбызны әгәр дә шулай яратып, кабул итеп алай икән дә, хөрмәтле тамашачыбыз, безнең өчен бу иң зур бүләк. Һәм инде шушы әгәр дә күңелне ята икән безнең иҗатыбыз тамашачының, шушы инде безгә инде танылу бирә. Шуның өчен ул инде монда әйтергә кирәк, бу уңыш дип әйтергә кирәк инде. Мөгъҗиза булырга тиеш инде һәр кешенең шушы мөгъҗизага омтылышы булырга тиеш. Шулайрак. Артур, уңыш дип әйттем. Без инде беләбез, күптән түгел генә булып узган бәйгедә, безнең җыр бәйгесендә беренче урын алды. Яңа татар җырында. Татар алга җыры безнең шушы конкурста җиңеп чыкты. Һәм инде менә тагын шундый бу минем копилкага әйтергә кирәк, танылу өсте. Әлбәттә, һәрбер уңышлар, һәрбер эшләгән эшеңне шулай итеп
өзің туғры қалып ішіңе эшләп барсаң инде шушы инде сиңа дер танылып бирә. Эльзаның да шулай уңышлары бихисап, әле берничә ел элек республикабызда узган зур мәртәбәле конкурста, Глинка исемендәге конкурста 2нче урын яулаган иде, шулаймы? Әйе. Ә менә бу уңышка ирешүләр тормышны ничек булса үзгәртәме? Иҗатчының тормышын ничек уйлыйсыз? Үзгәртә, син әлбәттә ответственность күбәя инде. Җаваплылык. Җаваплылык, әйе, син бит хәзер инде шундый зур дәрәҗәгә күчкәч, үзеңне шулай ук тотарга тиеш сәхнәдә дә, җырларыңда шундый Тиешле дәрәҗәдә булырга тиеш, зәвыклы. Әйе. Әлбәттә, үзеңнең шушы югары бер дәрәҗәңне тагында үстерү өстендә эшләргә кирәк. Гел тукталмаска кирәк, иң мөһиме эш. Сез икегез дә иҗат кешеләре, ә менә бер-берегезгә карата ниндидер көндәшлек юкмы? Безнең беркайчан да андай булмады, чөнки Без бер-безне гел поддержка белән яшәйбез инде. Без бер сулышта дип атылдык, менә концерт программасында бер сулышта дип атала, чөнки без яшәйбез бер сулышта, иҗат итәбез бер сулышта. Шуның өчен бер-беребезгә гел терәк булып, шулай инде кирәк булса, мәсәлән, җырлаганда Эльза мине тыңлый, мин аны тыңлыйм. Инде теге идә Бер-беребезгә булышабыз гел. Әйе. Иҗатта да, сәхнәдә дә, өйдә дә. Анда икенчелек булса, ул мен калса ике артист бергә наша тора алмаслар иде. Шуның өчен бездә юк ул, без инде шулай матур гына Гел яшәйбез. творческий атмосфера бездә. Әйе. Иҗади шунда атмосфера булгачласа, инде без аны турында уйланганда юк, бер-беребезгә шулай булыша, булышасы килеп торып, шулай иҗат итеп яшәйбез. Ә гади тормышта сезне нәрсә бәхетле итә, Эльза? Нәрсә бәхетле итә? Гади тормышта безнең балабыз безне бәхетле итә. Без бергә булганда, без сәламәт булганда, ул иң шундый бәхетле чаклар. Ә ир кешене, Артурны? Инде өйдәгеләр барса да исән сау булсалар, инде бергә шуй гел сау сәламәт торып, яшәп матур яшәсәк, шушы барлык миңа калса туганнар да бездән ирнең дә хатында шул бер үк шушы инде юлыдыр инде ул. Бүтән туганнар исән сау булса. Шул инде бәхет. Иң беренче чиратта шул гаилә бәхет, аннары синең уңышларың бәхет, эшләгән эшең бәхет, иҗатың бәхет. Шуның өчен менә шулай дип әйтергә кирәк. Гел иҗатта булсак, без бәхетле һәм без иҗатта гел бергә, шуның өчен шуның белән дә без бәхетле. Әйе. Мәхәббәт җимешегез, сезнең бик матур гына балагыз үсеп киләсез, аның киләчәген ничек күрәсез? Артист булсын дип менә хыялланасызбы, сезнең эшегезне дәвам итсен иде микән? Аның турында уйланганда юк, чөнки ул әлбәттә җырлый да белә, бии дә белә, аның талантлары бик күп, ул рәсем ясый, шуны кадәр матур итеп. Матур рәсемнәр ясый. Без инде кырдан гына шулай әкрен генә карап торабыз. Теләсә инде сәхнәгә дә бар, җырлар да. Теләге була икән инде үзенең, әгәр омтылышы була икән сәхнәгә без инде әлбәттә. Әлеге вакытта укырга кирәк, әлеге вакытта менә без мәктәпкә барабыз. Әзерләнәсез? Әзерләнәбез, шуңа күрә белемнәр кирәк. Шуның өчен карабыз инде әкренләп. Ул үз юлын ничек менә сөйләшәк, шулай китәчәк. Давай теге син музыка мәктәбендә укырга тиеш, давай скрипка классына, андай бер юк бездә. Без кырдан гына карап торабыз. Инде сизәм, аның таланты да, слухы да бар, җырлый да, бии дә, рәсем дә ясый. Шуның өчен теге менә ничек үзе сөйләш, шулай булачак. Эльза бик матур фикер әйтте, белем кирәк диде. Һәм бу чыннан да шулай, белем бөтен нәрсәнең нигезе дип әйтеп була, шулай бит. Әйе, сез менә бүгенге көндә остазларыгыз кем сезнең, кемнәргә рәхмәтләсез? Безнең укытучыларыбыз бик күп. Әлбәттә консерваториядә дә, музыка көллиятендә дә, Аухатиев исемендәге бик рәхмәтлебез. Минем консерваториядә Нина Петровна Варшавская мине укытты. Соңыннан аспирантураны тәмамладым. Анда Альбина Варовна Шагимуратова минем остазым булды. Аңа да бик рәхмәтлемен. Һәм инде минем бөтен барлык укытучыларыма, минем туганнарыма, әниемә шулай ук бик зур рәхмәтлемен. Алар мине үстергәннәр, тәрбияләгәннәр, күп белемнәр, күп улы юлга, профессиональ юлга чыгардылар. Әлбәттә, мин укытучыларга килгәндә, укытучылар алар безгә менә шул профессиональ юлга басырга юнәлеш күрсәтәләр. Ул минем беренче укытучым булды. 20 елда инде Джонова Мусин ул вакытта штаб көндә яшәп ята. Аңа зур сәламнәр, шулай Клара Крамна, Хайрудинова,
консерваторияда инде бизге билим берди. Инде консерваториядан чыккачтан соң, театрда эшлей башлагачтан соң, бул бит өзүң инде ушундай топлойсуң, яңа багаж, Репертуар. репертуар һәм үзең үстерә башлыйсың. Шушы репертуарларны җырлап инде һәм үзеңнең бир белемнәрен үзеңнең күшеп барлыкка килә башлый инде. Шуның өчен шушы укытучыларга бик зур рәхмәт. Шулай ук Альбинанларына классында Европада да күп белемнәр. Әлбәттә, инде без инде үзе шулай итеп юнәлешә дәвам иттек. Консерваториядан соң чит илгә чыгып кайтырга туры килде. Петербургта Мариинский театрда эшләдек. Һәм Европада да безнең бик күп мастер-класслар, бик күп укытучылар булды. Аларга да бик зур рәхмәт. Һәм гомумән алганда иҗади кешегә гомер буе өйрәнергә кирәк. Әлбәттә, бездә шулай, бездә бер кашан да тукталмыйбыз. Бездә гел изләнештә булдык бу соңгы 15 елда без гел изләдек шушы инде югары вокал техникасын белер өчен файда гына бармадык. Инде чит илләргә дә чыгарга туры килде. Һәм төрле конкурсларда куя барсагында барыбер нәрсәдер өйрәнеп кайтасың. Тегеннән моннан һәм шулай ук менә театрда коллегалар киләләр, алар төрле театрлардан киләләр. Алар белән сөйләшеп, аларны тыңлап шулай итеп шундый өйрәнеш аласың инде үзеңә. Сез тормышта да бергә, иҗатта да, сәхнәдә дә бергә. Бер-берегездән туймас өчен нинди серләрегез бар? Бармы шундый бер серләрегез? Туймас өчен андырны уйлаган да юк. Беренче туй булмый ул теге мәхәббәттә яшисең икән, яраткан кешене яшисең икән, аның Туйсаң бергә булмыйсың инде. Беренчедән без бит инде. Туйсаң бул яшәп булмый торган. Без башта училищеда бергә укыдык, аннары соң бергә консерваториядә укыдык, аннары соң бергә Петербургта яшәдек, аннары соң Европада әзрәк булдык, яшәдек тә. Монда да инде 10 ел бергә тоеп булмый инде. Ул шундый 10 ел официально. Бер сулышта кебек яшәйбез, бер көн кебек ул тиз генә әйләнеп. Әлегә калса барыбер сиры бар. Бер-береңә булган мөнәсәбәт, мәхәббәттер, моның нигезидер дип уйлыйм. Нигә мәхәббәт. Әйе. Тамашачылар тагын бер кат искә төшереп үтик. Дуслар, безнең билетларыбыз бүген уйнатыла 24 март көнне, әйткәнемчә, безнең Казанда Сейдәш мәдәният сараенда концертыбыз узачак. Ул бик тә җанлы, шундый рәхәт концерт. Анда булачак бар тере музыка, музыкантлар, әлбәттә безнең яңа хитлар, Татаралга, Аспирин, Бик матур залда булачак. Шуның өчен 2 билет уйнатабыз. Билетны инде сорау безнең менә шушы беренче концертыбыз безнең кайсы концерт залында узды. Тизрәк шалтыратыгыз. Һәм билеты булырсыз. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хаватышлар бик күп җиңел булмаса да килеп җиттегез. Ансы өчен аерым бер рәхмәт. Без бик тырыштык инде. Бик шаптык. Сезгә уңышлар телибез. Бар юлыгыз озын, матур, бәхетле булсын. Тамашачыларны һаман да шулай шатландырып торыгыз. Матур гаилә булып яшәгез. Бер тигез булып. Исән-имин булыгыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз.